Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Суд приставлары исәп-хисап счетларындагы акчаларны нинди принцип буенча салдыра һәм бу чиратларга ничек тәэсир итә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Яшүсмерләр юл йөрү кагыйдәләре буенча имтихан тапшыра. Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең төбәк кара этабы башланды. Шишмә халыклар дуслыгы йортында таҗилар Нәүрүз бәйрәмен каршылый. Аның үзенчәлекләрен безнең хәбәрчебез күреп кайтты. Банк картасынан суд приставлары акча салдырган пенсионер турында сюжет чыккач, Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефонына шалтыратулар саны артты. Баксаң, бу проблема күпләрне борчый икән. Исегезгә төшерәм, Татьяна Хаитова 2 ай дәвамында пенсиясының яртысын гына алган. Калганын торак коммуналь хуҗалыгы түләүләре өчен тотып калалар. Әмма пенсионер белдерүенчә, гаиләдә җәйнең 2 ае өчен җыелган бурычны көзөнүк түләгәннәр. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Март пенсиясын Татьяна Хаитова тулы күләмдә алган, әмма февраль өчен тотып калган акчаларны әле дә кайтармаганнар. Я говорю, зачем вы у меня сняли? Она говорит, автоматом. Я говорю, так вы автоматом берите, хороните меня. Похороните меня автоматом. Суд приставлары бурыч быел тагын аз булса да җыелган ди. Идәрә итүче оешма шундук судка мөрәҗәгать иткән. Мондый очракларда суд приставлары кредит оешмаларына, пенсия фондына һәм башка теркәүче оешмаларга счетлардагы акчаларны салдыру максаты белән сорау җибәрә. Бу очракта бурыч өчен акчаны түләгән вакыт суд приставлары салдырган вакытка тәңгәл килгән. Так получилось, что у нее задолженность была погашена, условно говоря, 20 февраля она предоставила документы о том, что задолженность погашена, а 17 февраля было списание у него с пенсионного счета. Соответственно, пока нам дошла информация о том, что у нее списалось, уже было принято решение об окончании исполнительного производства. На сегодняшний день денежные средства ей возвращены, и вопрос исчерпан. Банк приставларга счетка нинди акчалар күчү турында мәгълүмат бирми. Закон буенча акча салдыру тыелган счетлар да бар. Исемлектә 18 юнәлеш. Мисал өчен, гаилә башлыгын югалтуга субсидия, алиментлар. Хәзер март азагы күбесенең счетлары тулылана. Шул ук вакытта бурычларны да автомат рәвештә салдыралар. Суд приставы бүлекләренең коридорлары халык белән тулган. Яртысыннан күбесе ни өчен акчаларын тотып калганны белер өчен килгән. По 3000, пенсионный, похоронные, которые, кредитные, которые. Вот какое имели право по 3000 снимать с каждого счета? И у них еще квартплата не оплачена. Пришли узнать, за что нас списали, и, как говорится, без предупреждения, без предупреждения, почему у нас из счетов сняли деньги. Ни смс-сообщение пришло, ни уведомления, господи, не выговорю даже уже. Вот. Хотим узнать, стоим уже в очереди 3 часа. Әгәр акчаларны законсыз рәвештә тотып калсалар, яңадан кайтарачаклар, әмма моның өчен документ кирәк. К сожалению, информация из банков у нас не поступает о том, какое целевое назначение данного счета. Соответственно, только сам должник может предоставить информацию, какой у него счет. Либо это субсидийный у него счет, либо это у него счет зарплатный, либо это у него счет пенсионный. То есть только при предоставлении этих документов судебным приставом может быть принято решение о разблокировке данного счета. Бурычлы кеше әҗәтләрнең түләнүе турында белешмә алып килмичә счеттан акчалар алыначак. Банклар белән хезмәттәшлек итүгә килгәндә бу сорау карала, әмма нәтиҗәсе тиз генә булмас әле ди приставлар. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген Чаллыда яңа Каменц двигательләре җыю линиясе эшли башлады. Предприятие җитәкчеләренең сүзләренә караганда, яңа линия аларга товар җитештерүдә тотылган чыгымнарын киметергә, шул рәвешле өстәмә $1,200,000 өстәмә акча эшләргә ярдәм итәчәк. Бүгенге көндә монда 230 кеше эшли. Беренче двигательләр инде әзер. Первую партию из 10 двигателей. Это пробная партия, 8 из которых пойдут на Россельмаш, комбайны Атрос, а 2 из которых пойдут на РИАД. По следующему году поставки на Россельмаш мы ожидаем до 2500 двигателей в год, до 500 двигателей на РИАД и примерно до 500 двигателей, возможно, на КАМАЗ. Бүгенге көндә Каменц двигательләре авыр йөк машиналарына, КАМАЗ 65-20 машиналарына урнаштырыла. Киләчәктә аларны авыл хуҗалыгы техникасында да файдалана башларлар дип ниятләнелә.
Акмашит медресесінде җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам диненең әһәмияте дигән икенче халыкара фәнни гамәли конференция үтте. Катнашучыларның географиясы киң иде. Иордания, Сауд Гарәбстаны, Төркия, Чехословакия, Башкортстан, Казан, Чаллы һәм күрше-тирә шәһәр районнар. Эчкечелек, наркоманлык, гаиләләр таркалу, ятимлек һәм башка шундый социаль проблемалар белән көрәштә ислам диненең уңай йогынтысын файдаланырга кирәк. Галимнәр һәм дин белгечләре шушы актуаль мәсьәлә буенча фикерләштеләр. Чаллының Акмашит мәдрәсәсендә мондый конференция быел 4-нче тапкыр уза. Узган елдан ул халыкара дәрәҗәсенә күтәрелде. Бу юлы 60-ка якын фәнни чыгыш тыңланачак. Темалар күп төрле, әмма аларның максаты бер: традицион, ягъни ата-бабаларыбыз тоткан ислам диненә тугры калу, исламның тынычлык һәм мәрхәмәтлек дине икәнен дәлилләү. لأنه قد ظهرت في الآونة الأخيرة. Төрле агымнар исламны пычрата, кайбер мәгълүмат чаралары исламны террор белән бәйләп күрсәтәләр, әмма исламның төп кануны кешегә зыян китермәү. Аллаһ Мөхәммәдне бөтен кешелеккә мәрхәмәт итеп җибәргән. Ислам ул гыйбадәт кенә түгел, ә гамәл. Бүген мәчетләр, мәдрәсәләр җәмгыятьтәге социаль проблемаларын чишүдә катнашалар. Аларның тернәкләндерү үзәкләре, спорт мәктәпләре, төрле клублары бар һәм бу эшчәнлекне тагын да арттыру зарур. Мәсәлән, халык белән эшләүдә, бренди реабилитационный центрлар манда һәм башка төрле өлкәләр бар. Безгә шуларны уйлап алып, менә ничек тәҗрибәдә без аны куллана алабыз, менә шуны уйлап хәл итеп, туры китереп эшләргә кирәк булачак инде. Конференциянең тагын бер максаты мөселманнар арасында дуслыкны ныгыту, берләшү. Мисал өчен Акмашит мәдрәсәсендә Башкортстаннан бик күп шәкертләр укый. Күрше республиканың дине нәзарәте бу хезмәттәшлекне тагын да киңәйтергә тели. Шу хәтлем якын культурабызда, динебездә бер, телебездә бер. Шуның өчен без бергә шул төрле афәтләр белән көрәшергә тиешбез. Әгәр дә без яшьләребезне шул наркоманиянан, алкоголизмдан, төрле секталардан бүгенге көндә һаклап алып калмасак, иртәгә көне безнең сериалы күк буласак бит инде. Быелгы конференция Акмашит мәдрәсәсенең 25 еллыгына багышлана. Ул Чаллы төбәгендә бердән-бер махсус урта дини уку йорты. Юбилей уңаеннан мәдрәсә директоры Рөстәм хәзрәт Шәйхевәлиевка дини мәгарифне үстерүгә керткән хезмәте өчен медаль бирелде. Тагын 2 мөгаллим рәхмәт хатларына ия булды. Фәнни гамәли конференция материаллары аерым китап итеп нәшер ителәчәк. Рим Мәхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Дөрес саклаган очракта балның файдалы үзлекләре югалмый, әмма натураль һәм сәламәтлек өчен файдалы булган балны табу җиңел түгел. Чаллыда бал ярминкәләре еш уза, ассортимент та киң. Сыйфатлы балны ничек сайларга киләсе сюжетыбызда. Шын балны таныш сатучылардан алсаң яхшы. Пигановлар Чаллыга беренче тапкыр гына килми. Алар Краснодар, Адыгея, Башкортстан өлкәләреннән 20 төрледән артык бал алып килгән. Сатып алучыларга аның тәмен урында ук татып карау мөмкинлеге тудырылган. Лечиться? Вы будете лечиться? Ну, простудишься весной, вот грипп, что там вот это. Ну, пожалуйста. Тәкъдим ителгән балның барлык төрләре дә файдалы үзлекләргә ия. Аш карынга бер кашык бал капсаң, организмга көндәлек витаминнар нормасы эләгә. Юкә балын күбесе яратып ала. Каштанныкын экзотика яратучылар үз итә. Такой сорт, как белая акация, это гриппоаллергенный сорт меда. Мед диких пчел. Это единственный мед, который не качается, а отжимается путем отжима. Там содержится маточное молочко, трутневое, пчелиное. От всего и для всего. Самый многовитаминный мед. КамАЗ мәдәният йортында балны арзан бәягә сатып алырга мөмкин. 1 килограмм сортлы бал сатып алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Чәчәк балының 3 литры нибары 1000 сум. Умартачылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Ярминкә Чаллыда 26 мартка кадәр булачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Чаллыда еш инспекторлар 2017 республика бәйгесенең шәһәр этабы бара. Монда 3-4 сыйныф укучылары юл йөрү кагыйдәләре белемнәре, велосипедта йөрү осталыклары буенча үзара көч сынаша. Чараның максаты балалар катнашындагы юл һәлакәтләре санын киметү. Быел 2 ай ярым эчендә генә балалар катнашында барлыгы 13 юл һәлакәте булган. Аларның өчесендә бала үзе гаепле. Ярышларның иң әһәмиятле этабы велосипедта йөрү осталыгын сынау. Укучы юлдагы кәгелләргә кагылмыйча биремнәр үтәргә тиеш. Оештыручылар фикренчә, әгәр бала аларны үти алса, аңа юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү авырлык тудырмаячак. Совет такой. Сначала вы должны узнать все правила дорожного движения, учить их, конечно же, еще им учить. Вы должны
уметь кататься и никогда не бояться ничего. Икенче этап кагыйделәр буенча имтихан. Сораулар машина йөртү таныклыгы алганда бирелә торганнардан бердә ким түгел. Укучы юл кисешләрендә, юл шартларында үзен тота белергә, юл билгеләрен танырга тиеш. Когда я стану автомобилистом, сяду за руль, мне все это поможет, все знаки дорожного движения я буду знать хорошо. Әлеге бәйгене Татарстанда 1978 елдан бирле уздыралар. Беренче тапкыр 4 команда катнашкан булган. Бүгенге көндә командаларның саны 100дән артык. Һәр мәктәптән 8 укучы катнаша. Проходит мероприятие в рамках весенних каникул. Это связано с тем, что мы, к сожалению, нередко имеем период, когда дети отдыхают на каникулах, имеем рост аварийности. Чтобы снова и снова напомнить детям несложные правила безопасного поведения на дорогах, мы и проводим вот такие вот конкурсы. Шәһәр беренчелегендә алдынгы урыннар яулаган 5 команда республика ярышларына барачак. Май аенда Казанда җиңүгә ирешсәләр, Россия күләм этапта катнашу бәхете яный. Райнур Аглямтинов, Ксения Антонов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Нәүрүз мүбәрәк бат кунакларны чаллы таджиклар шулай каршы алды. Шишмә халыклар дуслыгы йортында Нәүрүз бәйрәмен билгели башладылар. Бу бәйрәм көн белән төннең тигезләшкәнен, яз җиткәнен аңлата. Нәүрүз кайчан барлыкка килгән билгесез, әмма аны күп милләтләр билгели. Безнең иҗат төркеме таджиклар бәйрәм иткәнен күзәтте. Таджиклар дуслыгы йортында яшүсмерләр көрәшә, таджикларда ярышлар гуштын гере дип атала. Бу язның кыш белән көрәшеп дилбегәне үз кулларына алуын аңлата. Шуңа күрә көрәш бәйрәмнең мөһим өлеше. В условиях Татарстана невозможно это проводить, но в Таджикистане еще есть как бы козлодранство. Вот такое, сегодня весь таджикская община здесь. Мы организовали для детей до 14 лет соревнования с призами. Потом будет небольшая концертная программа. Җәмгыять вәкилләре бергә сирәк җыелышалар. Сабантуй, Корбан, Нәүрүз бәйрәмнәрендә очраша. Шунысы кызык, Нәүрүзне хатын-кызлар айрым үткәрә. Алар суманак дигән милли ризык пешерә. Мука проращивают, его типа смолу делают, и смоливо делается суманак. Там воду, смола перемешается, и потом одни сутки надо его как бы перемешать, и завтра и через ночь она будет готова. Хатын-кызлар бәйрәм табынын өйдә әзерләсә, иратларга барлык кунакларны сыйларга кирәк. Зур казанда плов пешерәләр. Көнчыгыш илләрендә пешекчеләрнең күбесе ират. Слишком большой объем, трудно им готовить. Вот дома килограмма 2-3 женщины у нас готовят. Потом к тому же мужской плов самый вкусный считается. Яз бәйрәме әле дәвам итә. Бүген аны казаклар билгели, иртәгә кичке 6да халыклар дуслыгы йортында әзербайҗаннар җыелачак. Җомга көне Нәүрүзне үзбәкләр каршылый. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Инде бүгеннән үк шәһәрдәшләр 20дән артык цифрлы каналны бушлай карый алачак. Республикада яшәүче 3 миллионнан артык кеше мондый мөмкинлеккә ия. Киләсе елдан Россиядә аналоглы телевидение бөтенләй калмаячак. Тулырак алдагы сюжетта. Это один передатчик. Транслирует первый канал на частоте 32-го телевизионного канала в дециметровом диапазоне. Что нужно нажать, чтобы отрубить им эфир? Нажать, чтобы отрубить эфир, питание. Аналыклы иске сигнал тапшыру аппаратлары нибары бер канал тапшырырга сәләтле. Яңа заманча җайланма югары сыйфатлы 10 каналга исәпләнгән. Икенче төрле аларны мультиплекс дип атыйлар. Федераль канун буенча Россия халкы беренче һәм икенче мультиплекска бушлай чыгу мөмкинлегенә ия. Качество картинки очень хорошее. Сигналы, мы говорим, он или есть, или нет. Если аналоговое телевидение позволяло еще как-то где-то снежило, где-то там кривило, там, скажем так, то помехи шли, то цифра она не допускает таких вольностей, скажем. Если она есть, то она только хорошего качества. Шаллы халкы инде бүгеннән үк 20 цифрлы каналны бушлай карый ала. Иске телевизорлы кешеләргә моның өчен махсус декадер җайланма алырга кирәк. Приставка продается во всех магазинах. Стандарт DVB-T2 именно. И стоимость ее от 1000 до 1500, где-то и 2. Мы считаем, что это 1500 средняя приставка. Современный телевизор, который сейчас продаются, они все уже адаптированы под цифру. Якын киләчәктә 3нче мультиплекс, ягъни тагын өстәмә 10 канал бушлай тәкъдим ителәчәк. Анысына ТМВ Татарстан һәм Татарстан 24 кебек җирле каналлар да кер дип көтелә. Исегезгә төшерәбез, 5 апрельдән Шаллы ТВ тапшырулары Татарстан 24 каналында күрсәтә башлаячак. Райнур Аглямтинов, Кирилл Ерофеев, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге нашлар, мин сезнең белән саубулашам, иртәгә очрашканга кадәр.